Элек гүрләп торган ноғайлар, хәзер алар хакында бик еш язмыйлар да, видеода, кинода күрмисең. Элек алар җирне титретеп торганнар, кабиләләре аларның бик киң күләмдә җирне шул нихәтле далаларда хуҗа булып алар инде шул Молдовада Гагаuz йери дигән бар, анда автономия бер, шунда ел сайын бара идем. 10-нчы елдан башлапмы, 21 елга кадәрме, әллә 11 елдан ел сайын бара идем. Шуны әйтәсе килә. Шунда ноғай татарлары шунда элек урнашкан дип безгә әйтәләр иде. Авылыбыз шул ди. Мәсәлән, анда берсе Кыпчак дигән, Капчак, татар Капчак дип атаганнар. 1940 елга хәтле татар Капчак дип атаганнар. Соңдан нигәдер тик Капчак дип атый башлаганнар. Аны да мин Капчак дип әйтәм. Котлаулы исем, ничек ятлап алырга. Аны карасаң Кыпчак икән шул. Безнең Кыпчак халкы шуларга күрә Капчак дип киткәннәр икән. Менә шул киң күләмдә ул менә Татарстанда безнең ноғайлар бик күп монда урнашкан вакытында алар буштан-бушка Сөембикә патша булмас иде бездә. Килен итеп алмаслар яны, әгәр дә ул якын булмаса ноғайлар. Алар Оренбург губерниясендә шул якларда ноғайлар бик киң күләмдә булган. Соңдан инде әкрен аларны инде Суворов аларны сугышып, гаскәрләр белән аларны юкка чыгарып, ноғайларны кырып, күбесе Төркиягә китеп, шунда әллә 2 миллион шул халык шунда калды. Хәзер ноғай безнең Россия күләмендә кызганычка каршы берничә дистә мең ни барсы. Алар шул Ставрополь кырые һәм шунда инде Дагыстанда 1-2 район, берничә район, шуларның та кайдаль бер җирдә бар. Шунда гына урнашканнар, бәйрәмләрен уздырган булалар. Әмма элек гөрләп торган инде тарихка кирип калган элек шул Сарайчык дигәнме җирләре, хатта алар да инде бераз битеп бара, анда шәһәре дә биткән, инде тик ташлар да калмаган. Шундый менә тарих, шундый инде әйтәләр, мачеха үги ана булып чыккан аларга. Шуңа кара алар белән чагыштырсаң, без әле бер уйласаң, без бәхетле әле. Без ничектер шатланырга тиеш. Менә бу сөт безнең киләдрим. Бүтән кеше бер, танымаган кеше, ул белгән кеше булса, мин аны белмәдем. Бүген сөт чыгаралар икән дип. Ул инде пешәндә торган сөт. Без инде менә шул теге Кыпчак халкы булганга күрә, мәсәлән, кымызны монда саталар, чыгаралар. Безне күршедә мәсәлән шул алыгыз. Әле карасам, Наурыз дигән булалар, атаган булганнар. Күрше монда бер җәмгыять беләс, алар мусулман түгел. Алар имеш Наурыз дигән була. Мин уйлап торам, сез бит инде андый ата-бабаларыгыз андый ниләр белән шөгыльләнмәгән, нәрсә уйлап чыгарасыз. Безнеке ичмасам элек ул татар киң күләмдә, шунасын алар әкрен елга булганга күрә алар сәүдә белән шөгыльләнеп, сәүдә итеп, шулай әкрен алар шул эшләре, һөнәрләре үзгәргән аларның, безнең ата-бабаларыбызның. Шуңа карамастан Наурызында уздырганнар, менә сакланып калган бераз, һәм менә шул кымыз да бездә сатыла. Мин әнә аптырадым. Атлары бар Төркменстанда, әмма алар никтер кымыз ясап эшергә яратмыйлар. Алар айран дип, менә шунысы миңа кызык сәер инде. Бүтән халыклар, Казак халкын алыгыз, шул Кыргыз халкы, анда мин кымыз эчтем. Кыргызстанда кызганычка каршы миңа ләкмәде кымызы. Мин барган идем. Үзбекстанда кымыз дигән ишетмәдем инде. Юлда поездда китеп барганда кымыз дип йөриләр, әбиләр шуна кымызны сатып. Мин бала чакта Үзбекстанга барып кайткан булган идем. Яшүсмер чагымда. Шулны әйтәсе килә. Шул мин ноғайлар хакында сөйләп киткән идем. Алар менә шушындый хәлдә,
Әгәр дә сезне кызыксындырса, мин бәлки шул теманы дәвам итәрмен. Хәзер менә мин кибеткә килдем, монда кибеттән бер нәрсә алыргамы? Тегендә сөт алмадым инде мин. Яр ялайса. Иртәгә базарга барырмын алай, бер нәрсә булмаса әле. Кемдер әйткән, хәзер акчаң гына булсын ди. Кызганычка каршы юк, акчаң булса да сыйфатлы товарлар, сыйфатлы ризык таба алмыйсың бит. Сыйфаты түбән, бәяләре үскәннән мин инде анага игътибар итмим. Ул инде табигый, ул бер нәрсә эшләп булмый. Әмма сыйфаты кешене алдарга тырышалар. Теге вакытында шушында бер ниләр әбиләрме утырган иде. Шауып бардылар кибеткә, анда хакын төшергән имеш сыер майы, имеш нәрсә шул майын имеш сатып торалар дип, мин уйлап куйдым, шунда түбән бәягә буштан-бушка сатмыйлар. Я вакыты узган, я ул сатылмый, я сыйфаты түбән, бер сәбәп бар инде. Мин шул сөйләп бардым инде нине? Безнең халкыбыз хакында. Безнең халкыбыз инде ул уйлап торам, ул теге киң күләмдә әле ханлык булса да, киң күләмдә ахыргы елларында булмаган, чөнки ул ханлык булган, анда бүтән милләтләр кирип торган, алар ансы дөрес инде. Әмма үзебезнең Татарстанга бик күп җир тик бирмәгәннәр революциядан соң, чөнки минемчә алар көчәеп китер дип, безнең халкыбызны шикләнеп, бераз куркып, шунардан бирмәгәннәр җирне. Карап торасың, әнә шул теге сөйләмим иде, картадан карасагыз, Казакстан, Татарстан, Башкортстан карагыз инде, күз ташлагыз инде картада. Акыллы кешеләр һәммәсе аңлый инде. Шуңа күрә мин монда сәясәткә кагылмыйча дәвам итәс килә әңгәмәмне. Кемгә кызык. Шул алар, мәсәлән, Нугай халкы, алар кабила шул нәрсә инде булган аларны. Казак кебек ру инде, Казакта шул ташлар, шул авылларда булдык без. Тамай дигән, Төмай дигән, мәсәлән, Аударма дигән, Аударма, ау тора, шунда аучылар торган имеш, Аударма дип, төрле төрки исемләр авылларында. Шунда зиратларына барып чыккан идек, бер читендә дөрес тә бар икән, анда ниләрнең, нугайларның теге билгеләрне куйганнар ташларга. Ул инде гади кешеләр җирләнгән дип уйламадым инде, чөнки ул ташларны инде теләсә кемгә дә куймыйлар. Алар минемчә шул теге җитәкчеләре булган нугайларның. Менә бездә мәсәлән Оренбур өлкәсенең шиге бар Казакстан белән, шунда безнең авылда, анда юл буенда казакларның ташлары бар электән. Алар инде шул теге байларына куйгандыр инде. Гади кеше инде аны кая булса да шул җирләнгәндер инде. Монда шул әйтәс килә. Күрдек аны, шул тамгаларын, тамга дип атыйлармы, шул билгеме, тамгамы? Һәр тамгасы шул күрсәтә нине. Элек шул атка куйганнар маллар, ат бик күп булган. Ул кылын чагында анарга тимирдән тамга ясаганнар да, утка кыздырып, тегенәргә тәненә китереп пешереп, шулай эс калдырып киткәннәр. Шуңа күрә алар тамга бер кайчан да югалмый. Безнең авылдан ди нәрсә булмады, чөнки без авылда инде ул беләсез бит, менә шул теге далада торган кабиләләр, далада торган шул ниләр инде, халыклар, алар инде киң китеп таралып китә, әллә кая югалса, нитеп минеке дип әйтергә тиеш, әйтергә була. Менә минем тамга шулай дип, малда тамгасы күренеп тора, һәр кайсына күрсәтеп тора. Менә фәлән, менә шушы ни инде кабилә, шуның хуҗасы, менә шундый дип. Күрдегезме? Шулда аны бара искә төшә. Башта уйламыйсың, ул не кирәк ул тамгалар шундый кабиләгә, шул ниләргә. Юк, тамганың бик файдасы күп булган икән. Ул
Инде айрым антурнан сөйләргә була, тик менә мин кайсы вакытта теге мәсәлән әзерләнеп мин әле бер вакытта фатир алган чакта редакциядә бездә түрк кардәшләребез күп булган иде. Шунда бер мәдрәсәдә булды, шунда мин белдем аларны, ашка чакырдым Коръән укытырга. Инде ит салып җибәргән идем, соңдан шалтыратып ятсам, алар киләлмибез диделәр дә куйдылар. Шун кебек кайсы вакытта менә әрәм була, ризык әрәм булды. Шун кебек әзерләп, нитеп, баш ватып, кайсы вакытта шулай баштан алып, анализ ясап тырышасың бер нәрсә сөйләргә, халык карамаса, шул ризык әрәм булган шикелле. Шун кебек мин аны карыйм, халык кызыксынса, бәлки шул теманы дәвам иттермен. Аны андай тәс килә. Ул видео караган кешеләрдә мин аларны уйламыйм, менә яхшы булса карый икән дип. Кайсы вакытта миңа үземә ошамаган теге кизү, ягъни дежурный дигән нәрсә булса да куйым әле дип күңел өчен сөйләгәнне куйсам, аны никтер халык күп карый, тырышып видео ясыйсың, аның исе дә китми. Шул әйтәс килә. Алар менә бүген генә мин интернеттан тапкан идем бер Крашин кызы, шунда җырлый, җыр башкара. Ул җырлый да һәм Сабантуйда биеп тә куя, һәм анда абзый, апа, өлкән яшьтәге шулар белән биеп тә куя ул. Шулай бик оста кеше. Мин аны бүтән социаль ширтәләргә куйганым, чит илдәме, каямы кешеләр карап, афәрин, бик шатланганлар. Үзебездән YouTube'ка куясың, әллә теге Сабантуйда бер юлы күп куйганга күрәме, нәрсәме? Аны кызганычка каршы халык күрми, күзләнгә ташланмый дип уйлыйм инде. Шундан тамам инде. Менә хәзер әгәр дә халык, Нугай халкы белән кызыксынса, мин инде аны тарихы белән аларның, мин алар турында сөйләр идем. Бигрәк тә минем бер дусым Нугайлардан, ул Дагыстаннан кичә генә телефон аша сөйләшкән идек. Нидә Гагаузида булган чакта безгә машина бирделәр. Шул Капчак авылыннан без машина белән дә бардык вакытында. Барып, шуны авылларны карап чыктык, кызыксынып. Мен әйтәм, әйдә, менә кирәк булса, теге Молдова җитәкчесе Майя Сандуга ачык хат язып җибәрәм мин. Менә без шул Нугайларның тормышын, тарихын тикшерәсебез килә, шулай дип мен уйлап торам. Анда баш тартмаслар, чөнки без сәясәткә кагылмыйбыз. Без шундый теге гуманитар миссия белән барабыз да, тарих хакында. Аны инде без яңадан тагы видеога төшереп, шул тарихны ачыктан-ачык сөйләмәсәк, Нугай халкының кем нитер яны, кемдә вакыт булыр яны әйтсә, шуның белән тамамлыйсым килә. Ихтибар, рәхмәт, исән-сау йөрегез.